үсемлекләр үзара сөйләшә ала микән? Бу бер дәлай кебек түгел. Үсемлекләрнең хайваннардагы кебек катлаулы тыю яки нерв системалары юк, кояшта җылынып һәм инстинктив рәвештә яктылык һәм су тәсиренә җавап кайтарып утырганда, алар бик пассив күренә. Әмма ничек кенә сәйр ишетелмәсен, үсемлекләр үзара сөйләшә ала икән. Нәкъ хайваннар кебек үк, тышкы йогынтыларга җавап итеп, үсемлекләр дә төрле химик сигналлар бирә һәм бигрәк тә аларга куркыныч янаган вакытта, алар бу сигналларны бер-берсе белән бүлешә ала. Ул сигналлар 2 ел белән таралырга мөмкин – һава яки туфрак аша. Үсемлекнең яфрагына ач бүҗәкләр яки түтәл чапкычы һөҗүм иткәндә, алар очучан матдә бүлеп чыгаралар. Шуңа күрә дә яңа чабылган үләннең аерым бер исе барлыкка килә. Кайбер үсемлекләр, мәсәлән, әрем яки фасоль, әлеге һавадагы матдәләрне эләктереп алырга һәм туры китереп эчке химик составларын үзгәртергә мөмкиннәр. Бер үткәрелгән эксперимент дәвамында әремнең яфракларын махсус рәвештә бүҗәкләргә ашатканнар яки аларны галимнәр кайшы белән кискәннәр. Шул җәй дәвриндә шул ук әремнең һәм аның янында үскән үсемлекнең ботакларын бүҗәкләр әзрәк ашаган. Бу әремнең бүҗәкләргә каршы салкынлык җайланмалары көчәйгән дигән сүз. Тәҗрибә өчен тоткан үсемлек өстендәге һава агымын башка үсемлек өстенә күчерсәк, ул үсемлекнең каршы торучанлыгы да күбәячәк. Әлеге сигналлар үсентенең исән калу мөмкинлеген арттыра, шулай ук зурайган үсемлекләрне яңа ботаклар чыгарырга мәҗбүр итә. Тик нигә әле үсемлек күршеләрен куркыныч турында кисәтергә тиеш? Алар бит ресурслар өчен конкуренция алып бара түгелме соң? Бу исә үзләрен саклау җайланмасының очраклы өстәмә эффекты булырга мөмкин. Үсемлекләр мәгълүматны безнең кебек тән аша тиз арада җиткерә алмый, бигрәк тә су җитмәгән вакытта. Димәк, үсемлекләр бер өлешләреннән икенче өлешләренә мәгълүматны җиткерер өчен һавадагы матдәләргә таяна алалар. Күршедәге үсемлекләр әлеге сигналларны эләктереп алырга мөмкин. Әйтик, күршегез төшкерсә, сез дару әзерли башлаган кебек. Төрле үсемлекләр мәгълүматны төрле химик усул белән җиткерә. Бер үк болында үскән аерым әрем куаклары берникадәр аерылган сигналлар җыелмасы чыгара. Әлеге коктейльнең составы аралашуның эффективлыгына йогынты ясый. Ике үсемлекнең химик эзләре охшашрак булган саен, алар үзара иркенрәк сөйләшә ала. Үсемлек үзенең яфрагы чыгарган сигналларга иң сизгершән була. Әлеге химик матдәләр кешедәге кан төркеме кебек үк бирелгәч, әрем үсемлекләре читтәгеләр белән чагыштырганда туганнары белән нәтиҗәлерәк аралаша. Ләкин кайвакыт башка төрләрдә файдаларга мөмкин. Томат яки табак үсемлекләре әремнең кисәтү сигналларын аңлый ала. Үсемлекләр һавадагы сигналларны гына сизә ала дигән сүз түгел, чөнки алар җир астыннан да үтә ала. Күпчелек үсемлекләр гөмбәләр белән симбиотик мөнәсәбәтләргә керә, алар үсемлекнең тамырына урнашып, суны сеңдерергә ярдәм итә, файдалы матдәләр белән тәэмин итә. Шул гөмбә җепләре үзенчәлекле бер шелтәр барлыкка китерә, шул исәптән җир астында химик матдәләрне җиткерү өчен юллар төзелә. Ауру белән көрәшер өчен төрле геннар һәм ферментлар бүлеп чыгарып, томат үсемлеге инфекциягә тәэсир иткәндә, ул шулай ук сәламәт үсемлеккә дә иммун системасын активлаштырырга дип кисәтү җибәрергә мөмкин. Әлеге алдан ук җибәрелгән кисәтүләр үсемлекләрнең исән калу мөмкинлеген арттыра. Фасоль үсемлекләре дә бер-берсенең сәламәтлеген шул ук гөмбә җепләре аша күзәтеп тора. Бер үсемлеккә үлән бите яләшкән вакытта, икенче үсемлектә аларга каршы матдәләр бүленеп чыга башлый һәм әлеге битне ашый торган шөпшәләрне җәлеп итә. Аралашу дигәндә мәгълүмат алышынуны истә тотсак, үсемлекләр бик актив аралаша. Алар бер тавышсыз гына ми, борын яки сүзлекләр һәм интернет кулланмыйча сигналларны җибәрә, кабул итә һәм аларга җавап бирә. Һәм әгәр дә без аларның телендә сөйләшергә өйрәнәбез икән, шәйшүлекне һәм башка әһәмиятле төрләрне саклап калу өчен бик көчле корал да таба алабыз. Болар барысы да сорау тудыра. Без тагын ниләрне күрмибез икән? Тәрҗемә Алия Ваншина, текстны укыды һәм тавышландырды Булат Шәймиев. Гыйлем берләшмәсе 2018 ел. Безнең башка видеоларны да карарга онытма, һәм әлбәттә каналыбызга языл.